TMTV. Сәлем достар, эфирда яшьлек тавышы һәм мин Назлы Гөлсөнгатова. Гомумән кеше тормышы төрле мизгелләрдән, вакыйгалардан тора. Бүген без яшь йолдызларыбызның 2019 елда булган иң кызыклы һәм истәлекле вакыйгаларына тукталып, сөйләшеп алырбыз. Сез әзерме? Алайса киттек. Киләсе клипны без яшьлек тавышында соңгы тапкыр карыйбыз. Әйдәгез җырчыбызга уңышлар телик һәм җырына күчик. Şatlığım, min sina yalqın saldım, yaratıp duyalmadım. Muhabbetim, şilkindirek көңілні, seni güne oylap yerim, yaratamın özіңні. Muhabbetim, şilkindirek көңілні, seni güne oylap yerim, yaratamın özіңні. Ура! Яшьлек тавышында яңа премьера. Карыйбыз дуслар.
Татар эстрадасына бірінші адымларын ясаучы Зәрина Асылкаеваға 2019 ел бірінші жырлары, концертлары, клиплары белән истә калган. 2020 елда үзенең уңышларын тагында тулыландырырга хыяллана ул. Афәрин, Зәрина. Без сиңа шушы зур планнарыңда уңышлар телибез. Без сиңа ышанабыз, син булдырасың. Язның матур бір күнінде кинәт кенә килдің каршыма. Күз карашың синең шул мизгелдә йөрәгемдә яндырды утлар. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көтәреп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Hiç gün yalğız bulmağandır bit Günlərgə nə anladır ikən miңа. Көнән көн синең сүрәтең эзлимән. Сулар һава кебек син кирәк. Үзәгемә үтте күз карашың. Кил бәгәрем бул миңа терәк. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көтәреп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Hiç gün yalğız bulmağанdır bit Кемнәргә nə аңлатыр икән миңа. Бары берничә генә көн үтмәсә, мин сине эзләп табармын, бел шуны. Бер күрешү мизгеле йөрәгемә сөю барлыгына бирде ышаныч. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көтәреп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Hiç gün yalğız bulmağанdır bit Кемнәргә nə аңлатыр икән миңа. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көтәреп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Hiç gün yalğыз булмағанdır бит Кемнәргә nə аңлатыр икән миңа. Арабызда булган Hiç gün yalğız bulmağанdır bit. Дуслар, кемнәр әле безнең социаль челтәрләргә язылмады, тизрәк кирип язылыгыз. TNTV каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram челтәрендә безне TNTV онлайн исеме буенча кирип таба аласыз. Шулай контакт челтәрендә һәм YouTube каналында да без сезне көтеп калабыз. Иркәм синең кыйгач кашлар, карлыгач канатыдай. Күрүгә уга сириттең, тылсым бар карашыңда. Сөю салават күпере, икебез арасында. Ясын иде гомерлеккә тик сине яратырга. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәйм жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә.
Сиңа гына багышлаймын жырымны. Йөрәгемдә тик син генә, яшим синең өчен генә. Сиңа гына багышлаймын жырымны. Яратырып яшәтүчем син уемда хыялда. Асыл кошым, сандугашым, күңелемнән югалма. Яшәү үзе олы бәхет, сөяр кешең булганда. Офукка кадәр сузылган, бергә атлар юл алда. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап, бәгыркәем җан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшим синең өчен генә. Сиңа гына багышлаймын жырымны. Кара күзләреңә карап, бәгыркәем җан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшим синең өчен генә. Сиңа гына багышлаймын жырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап, бәгыркәем җан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшим синең өчен генә. Сиңа гына багышлаймын жырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап, бәгыркәем җан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшим синең өчен генә. Сиңа гына багышлаймын жырымны. Елда буржуйка төркемнең лидеры Артем Пескуновка 30 яшь тулган һәм үзенең туган көн хөрмәтенә ул күптәнге хыялын тормышка ашырып, әнкәсе дип аталган җырына клип төшергән. 30 яшь тулгач күп нәрсәләр турында уйландыра башлады, ди җырчы егетебез. Әйдәгез әле без дә күп уйланып тормыйк, клибына күз салыйк. Все, Чре, Бунга Сунгуса, Буржуйка Продакшн представляет. Annem, sen hele mine. Kızım benim işim var. Бар ойнап тұр, еме? Бар. Алло, Әйе, қойшан қойтасың? хәзер кайтам. Қойшан. Кайтам. Син бит минем кояшым, чәчәкле гүзәл язым, көндә бүләк итәсең йөрәгеңнең бары назын. Йолдызлар күп җирдә бер син, мәхәббәттең диңгезгә тиң. Тормышымның бар мәгънәсе сөям сине, әнекәсе.
çayımdagi şekerimsin Xudoy bergan oltin baliq kunlashsinlar butun xalq yulduzlar ko'p yerda birsin muhabbatim dengizga teng turmushimning bor mag'nasi suyam seni harakati Senin bilen dar yollar ki sandık aşka Tavuşun ting her bir sözün bir yudum bal Menge minem yanımda kal Yıldızlar kal Jirde birsin muhabbetim dengizga teng turmushimning bor mag'nasi suyam seni harakati Jirde birsin muhabbetim dengizga teng turmushimning bor mag'nasi suyam seni harakati Алдагы җырчыбыз шулай ук яңа клиплар, җырлар өстендә эшләгән икән. Ләкин 2019 ел аның йөрәгендә бик тирән яра калдырган. Клибындагы сюжет нәкъ үзе турында. Бик авыр кичердем. Әле дә ярасы бик тирән, оныттым дип әйтә алмыйм ди Аиша. Вакыт бар яраларны дәвалый. Борчылма дустым. Ә менә нәрсә булганын дуслар без алдагы клипны карагач белербез. Алло, Аиша. Җитте инде өйдә монсаланып утырырга. Киен, артыннан кереп алам хәзер. Киттек бүләк титергә. Birga edik biz hamon endi men yolg'iz qolam Seni saqlay olmadim Bugun sening to'y kuni Bugun sening to'y kuni Chaqirmading da meni Nega bo'lay ishlading Nega aldading meni Kunda bugun qorong'i Sizning to'yga bo'lakda Meni unutdim Endi butan kerakda Sizga tushar o'tganda Bizning yo'q bizning o'roq Erinib yig'larsin O'chog'ingda men bo'lmam Yomg'irda bit qorong'i Kunda seni qarg'adi Xayr o'zing bilasan To'yig'izni o'zingni Ko'zga berni ko'rinmay Kelma seni ko'rasan Kelmay menim yashaysan Kunda bugun qorong'i Sizning to'yga bo'lakda Meni unutdim Endi butan kerakda Bizga tushar o'tganda Bizning yo'q bizning o'roq Erinib yig'lar
бүлектір. Мені ұныттым, енді бүтен керектір. Еске түшер әлі өткенлер, біздің яқ, біздің ұрау. Әрініп еларсың, ләкин ол шағындайды мен болмам. Күнде бүгіні қараңғы, сіздің тойға бөлектер. Мені ұныттым, енді бүтін керектер. Еске түшер өткенлер, біздің яқ, біздің орау. Әрініп еларсың, ол шағында мен болмам. Лия Хасанова үшін 2019 ел вақиғаларға бай болған. Ниһаят күптәнге хыялы тұрмышқа ашқан. Лия өзінің жырына клип түсірген екен. Клибында Альфред Екшімбетов өзі де қатнашқан. Көңіл сондығында сақлап қына ерткен хыялың болып, аңа шын көңіліңнен шансаң, бар да шынға ашады жыршы қызыбыз. Әйдәгіз клибін қарап кетейік. Бар дүнияға қияш бірәугіне, әнікәйімді менен біргіне. Тұрмышыма тұрлығын көрер үшін, ғұмыр бөлек еткен ол меңа. Тұрмышыма тұрлығын көрер үшін, ғұмыр бөлек еткен ол меңа. Сөйләсейді бір тойғанышы, әнікәйімнің йымшақ қолынан. Сыйынырға еді құшағына, балашаққа қайтып яңадан. Сыйынырға еді құшағына, балашаққа
Миләүшә өчен 2019 ел иҗади яктан бай булган. Үзе дә сизмәстән иҗат кешеләре белән аралаша башлаган һәм баштан аяк иҗатка чумган. Иҗат белән шөгыльләнүе, дусларының артуы һәм дусларының киңәшләре белән клип төшергән. Әйдәгез әле Миләүшәнең клибына күз салып бәяләп үтик. Юк шул. Мин зарлана белмим. Мин тез шүгә белмим язмышыма. Мин сикереп торам кайчагында. Йыгылыплар китсәм, ялгыш кына. Терәү эзләмәдем, мин күпләргә үзем әле терәк. Яшәү рәхәт миңа, чөнки беләм, кемгәдер мин әле бик кирәк. Яралмаганбыз biz yaralgan bары yaratırga. Biz yaralgan bары тирә-юньгә, бәхет шатлык нуры таратырга. Күзләремә иреннәрем һәр чак йылмайган. Бардыр инде була торгандыр ул, чарасыздан кайчак йылаган. Яралмаганбыз без зарланырга, без яралган бары яратырга. Biz yaralgan bары тирә-юньгә, бәхет шатлык нуры таратырга. Беркем белми күңелемдә ниләр, серләремне сатмый күзләрем. Юк куркытмый мине кеше сүзе, һәр чак әйтәм әйтер сүзләрем. Яралмаганбыз без зарланырга, без яралган бары яратырга. Без яралган бары тирә-юньгә, бәхет шатлык нуры таратырга. Бәхет шатлык нуры таратырга. Бигрәк авыр язмыш язган миңа, авыр тормыш йөген сирәргә. Яратмыймла менә шулай итеп, моң зарларны ятка сөйләргә.
Киләсе җырчы кызыбыз өчен 2019 ел истә калырлык вакыйгаларга бай булган. Бердән-бер яраткан кызыбызга 3 яшь тулды. Гаиләм исән-сау, яраткан эшем бар, Аллага шөкер. Иҗат юлында Булат Зиһаншин белән бергә төшергән клибыбыз да минем өчен бик әһәмиятле вакыйга. Дип җавап кайтарды безгә Ләйсән. Ә без үз чиратыбызда бары сезнең өчен куанып, 2020 елда уңышлар теләп калабыз. Син сөйклем үзгәрдең, очкыннар ситмиләр күзләрең, син диеп үзелә үзәгем, ярату хакына түзәмен, сөйклем син генә куярдың, күңелдә сагышлар багатын, шитләшеп бараны саваттың, оныттың син мине. Киләсе җырчыбызның истәлекле мизгелләре күп булган. Ләкин Сергей Безруков җитәкчелегендә сәхнәләштерелгән Алиса Могҗизалар илендә спектаклендә катнашуы аеруча күңеленә кереп калган. Спектакльдә Эдуард бер юлы 3 роль уйнаган. Әкиятне Мәскәү губерния театры сәхнәсендә карарга мөмкин. Ә менә клибын мин хәзер үк сезнең экраннарыгызда күрсәтәм. Кышкы мәшет зәңгәр күкләр сыман Жаңға тыя аның жылысы Нигә икән кайтам аңа хаман Кинәт әгәр килсә йыллыйсы Монда җиңел, монда никтә рәхәт Монда тынычланам көчне табып Күңел илһамланадыр ниһаят Бу бинада пани уйны ярып Кышкы мәшет Кышкы мәшет Мәшет төптің шәһәр кайный Күктә
гадел булырмы соң шамасы. Әмма сизәм кемдер төпсез күктән мине сынап карый ахырсы. Монда жиңел, монда никтер рәхәт, монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, бу бинада фани уйны ярып кышкы мәшәк. Кышкы мәшәк. Йөрәгемдә ваклык әрәп бетә, өметләнеп аңа ялварам. Һәм рухыма шушы мизгәл җитә, сулыш алып яшәргә тагын. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, бу бинада фани уйны ярып. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, бу бинада фани уйны ярып. Кышкы мәшәк. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен TMTV телеканалының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Җырчыларыбыз сезнең гадел бәянне көтә. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирегез. Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Biz bu dünyalarga bir-birimizni tabarga. Taptık hazır kirek bizga, yaratılırga, yaratırga. Tuğan biz bu dünyalarga bir-birimizni tabarga. Taptık hazır kirek bizga, yaratılırga, yaratırga. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Син янда йөрәк
Йөрәккәем 100 тапкыр тизрәк тибә. Аерылмыйк бер кайчанда, мәңге булыйк гомергә. Синең янда йөрәккәем 100 тапкыр тизрәк тибә. Аерылмыйк бер кайчанда, мәңге булыйк гомергә. Ялгыш кына очрадым да, син тормышым юлында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Ялгыш кына очрадым да, син тормышым юлында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыргәем, син дип тибә йөрәгем. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыргәем, син дип тибә йөрәгем. Менә шундый истәлекле вакыйгаларны искә төшергәндә, бөтен тормыш күз алдында узып китә. Тормыш юлыгызда бары куанычлы мизгелләр генә булсын дигән теләктә, мин Назлы Гөлсөнгатова бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.